Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Тіл кішілерге өзара аңлашу, фикерләу, ой фикер казанышларын беркетү өчен хезмәт итә торган, һәм гадәттә һәр халыкта үзгә үзенчә була торган сүзләр һәм грамматик чаралар системасы. Бүтән аралашу формаларынан айырмалы буларак тел хәрефләрне берләштереп, яңа мәгълүмат белдерергә мөмкин. Бүгенге тапшыруда тел сүзенә күзәтү ясарбыз. Тел гомум төрки сүз. Бұрынғы төрки тілдә кел, кил формалары булган. Теләү, тел белән әйтү, теләк сүзе дә шул тамырдан. Рифхат Әхмәдиянов Мишәр Хәзәр, Чуаш, Утмурт, фин һәм монгол телләрендә дә бу сүзгә параллельләр күрсәтә. Вальтер Скотт булай дип язган: "Озын телләр, күршеләр һәм халыклар арасында дошманлык ырлыгы чәчә. Кәлилә вә димнәдә мондый сүзләр бар. Тәмле тел белән бозылган эш, тәмле тел белән төзәлер." Изоп теле кинаяле яшерен тел. Сөйләм теле рус телендә устная речь. Кайберәүләр сөйләм теле белән сөйләмә тел сүзләренә төрле мәгънә салалар. Соңгысы рус телендәге разговорный язык мәгънәсендә тәкъдим ителә. Ләкин татарчада буларны айыру кыен. Язма тел русча письменная речь. Әдәби тел телнең диалектлардан югары формасы. Тел сүзенең хәрби мәгънәсе татар телендә борынгыдан ук булган. Идегәй дастанында мондый сүзләр бар. Идел кишеп идегәй, бер тел алып китим дип, бер байтирәк төбенә ярын салып түшәнде. Дастанның яңа басмасында тел алып китү, яшен хәбәр алып китү дип аңлатылган. Тел турында мәкаләләргә дә тукталып битик. Теле барлар халык була, теле юклар балык була. Теле барның юлы бар. Суны таяк белән, кешене тел белән үлчиләр. Ашыккан тел чүпрәккә әйләнә. Сөйдергән дә тел, биздергән дә тел. Татлы тел аю биетә. Туган телен кадерләгән халык кадерле булыр. Тел яшерү татар теленең аңлатмалы сүзлегендә хатын кызның бигрәк тә яшь киленнәрнең ирләр алдында сөйләшмәве, дәшмәү йоласын үтәве. Барлык төрки халыкларда да киленнәр тормышында сакланып калган борынгы гадәт. Борынгы төркиләр күрше халыклар белән тыгыз элемтә урнаштырып, килен алышканнар, кунакка ирешкәннәр, үзара сәүдә иткәннәр. Инде күрше кабиләләр барысы төркиләшеп беткәч тә, алынган киленнәр юри чит халыкныкы булып, яңа телне аңламаган, айрым телдә сөйләшкән булып кыланырга тиеш булганнар. Киленнәрнең тел яшерү гадәте шуннан килгән. Бу гадәт нигезендә киленнәр 1-2 ел буена күп кенә шәйләрне гомуми телдән айрым сүзләр белән атарга, әбият алдында бөтенләй сөйләшмәскә тиеш булганнар. Тел галиме Рүзәл Йосыпов булай дип яза: "Тел ул бөтен халык казанышы, меңнәрчә, миллионнарча кешеләрнең күп гасырлык иҗат җимеше. Шуңа күрә дә телгә карата башбаштаклык кылырга, аның белән саксыз эш итәргә, аны үзенә охшаганча бозарга беркемнең дә хакы юк. Тел халыкның, милләтнең иң беренче, иң әһәмиятле билгесе. Тел бетсә, ул телнең иясе булган халык та, милләт тә югала. Шуның өчен дә туган телен кадерләп саклау, үстерү, аның сафлыгы, матурлыгы өчен көрәшү мәдәниятле, зыялы һәр кешенең изге бурычы." Татар галиме Әбрар Кәримуллин сүзләре дә игътибарга лаек. Милли тел язмышы ул, милләт язмышы. Аның яшәеше, үсеш формасы, милләтнең сакчысы да, аның киләчәгенең гарантиясе дә. Кешелек әле милләтнең төп таянычы булган. Йөрәк пәрәседәй нечкә, кадерле башка тормык җизаны уйлап тапмаган, таба да алмас. Бу бөек көчне бер нәрсә дә алыштыра алмый. Чыгышы белән татар булса да, үз телен белмәгән, шул вакытта үз халкын яраткан, аны сөйгән кеше дә милләтнең сакчысы, аның үсешенә өлеш кертә алган зат була алмый. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина сезнең белән сау булышам. Киләсе очрашуларга кадәр.